Достым, сәлем! Бүгінге біздің тоқталышыбыз кактус һәм шын ковбойлар илі. Нинди ил турында сөз барғанын аңладың ма? Әлбәттә, Мексика! Қой біреулер оны Мехико шәһәре белән бутый. Ә син, достым, башка бу хатаны җибәрмәссең дип уйлыйм. Без Американың ике континентка, Көньяк һәм Төньяк Америкага бүленгәнен беләбез инде. Мексика Төньяк Американың көньягында урнашкан. Аның составына 31 штат һәм Мехико дип аталган башкала керә. Достым, онытма, Мехико Мексиканың башкаласы. Дәүләт Тын океан, Мексика култыгы һәм Кариб диңгезе белән юыла. Үзе Америкада урнашса да, Мексика иң зур испан телле ил. Ә мәйданы буенча ул дөньяда 13-нче урында тора. Күпләр Мексиканы шүлләрдән һәм анда үсеп утыручы кактуслардан гына торган, артык үсеш алмаган ил дип уйлый. Әлбәттә, кактусларында бик күп. Биредә галимнәр кактусларның 500 төрен санаганнар. Һәм шуны әйтергә кирәк, Мексика биологик төрлелек буенча дөньяда 4-нче урында тора. Урта Мексикада күп зәйтүн, каучук агачлары, бамбук, махагони, авокадо, гаявей, без белгән имәннәр, без белмәгән мамайлар үсә. Шулай ук бу ил кеше өчен куркыныч, үтеп булмаслык тропик урманнарга да бай. Фаунасы да флорадан бер дә ким түгел. Пеликаннар, фламинго, маймыл, пума, койот, ташбакалар һәм бик күп төрле йыланнар. Булар барысы да Мексикада. Анда барлыгы 58 милли парк бар. Иң зурысы Сан-Каан. Ул ЮНЕСКО сагы астында тора. Без үз үзен хөрмәт иткән Мексика кешесе пончо, сомбреро киеп йөри һәм гел ачы буррито белән фахито ашый дип уйлыйбыз. Кара әле, алар да безне татарлар гел түбәтәй белән калфа киеп, учпочмак, чәкчәк белән генә тукланалар дип уйлыймы икән? Хәер, милли ризыклар гына ашап торырга мин каршы килмәс идем. Ә Мексикада бик яратып ләвәштән, тортильядан, фахито, энчилада, чимичанги ясыйлар. Аны какао, Мексиканы аның ватаны диләр. Белән эшеп җибәрәләр, ләкин көн сайын түгел әлбәттә. Шулай ук без кино караганда ашарга яраткан начос чипсылары, аның атаклы соусы гуакамоле, пиццаларда еш очрый торган ачы борыч төре халапеньо да Мексикадан килгән. Минемчә, сәяхәт итәргә яраткан кеше бу илне игътибарсыз калдырырга тиеш түгел. Мексикалылар бик күп цивилизацияләренең катнашмасы булып тора. Инклар, майя, ольмеклар, африкалылар, испаннар һәм башкалар. Илнең көньягына барасыз икән, сез майя токымын һәм шин шаманнарны очрата аласыз. Мексика култыгын һәм Кариб диңгезен аерып торучы Юкатан ярымутравында, Майя ырыу җирләрендә иң танылган борынгы шәһәрчек Чичен Итса урнашкан. Чичен Итсаны майя теленнән чи авыз, тамак, чен кое, Итса сихерләнгән су тылсымчылары дип тәрҗемә итеп була. Шулай ук Итса әлеге төбәктә яшәгән майя халкының бер кабиләсе икән. Борынгы шәһәр диварларын, пирамидаларны күрәсең килсә, бу шәһәр сине көтә. Майя пирамидаларының иң күренеклесе Кукулканда биредә урнашкан. Бу пирамидалар ЮНЕСКО сагы астында. Һәм шуны онытмагыз, пирамидалар янына зур рюкзаклар белән керергә ярамый. Чөнки мондый биштәрләр эчендә еш кына граффити баллоннарын алып керәләр, пирамидаларны пычраталар икән. Элек пирамидаларга менү, өстеннән йөрү мөмкин булса да, әнә шул зыян салучылар аркасында тыелган. Шулай ук сине Кариб диңгезендәге 10 метр тирәнлектә урнашкан су асты музее да битараф калдырмас дип уйлыйм. Дөньядагы иң зур мәгарә Какао-Милпа мәгарәсе дә синдә һичшиксез уңай эмоцияләр тудырачак.
Мәйданы 2000 гектардан артып китүче бу мәгарәдә спорт белән шөгыльләнергә дә, музыка тыңларга да ярый. Tú me decías que nada te haría cambiar. Yo te decía que Дустым, тагын бер кызык факт. Чупакабра Мексика фольклорының бер персонажы икән. Кызык бит. Без бүген синең белән Мексикада булып кайттык, алда безне берсеннән-берсе матур һәм кызыклы илләр көтә. Минем белән кал, дустым. Хуш-хуш.